одаштыра турган урыннар була диләр дуслар. Менә кайсы якка гына килеп кирмә, кайсы гына авылга барып кирмә, кимнән генә сурама бу турыда. Әйе, бар, бездә дә бар андый урын, ничек булмасын дип, хәзер шушы урын турында сөйли башлыйлар. Әнә авыл башындагы ялгыз нарат янында, я күрше авыл белән ике арадагы тауда дип, хәзер үк шушы җирнең ориентирын бирә башлыйлар. Сезнең дә мондый урыннар турында ишеткәнегез, я булмаса үзегезнең дә шундый урынга эләккәнегез бардыр, әйме? Шулай бит? Менә андый адаштыра торган урыннар нидидер пычрак, кан кыелган җирләрдә була диләр инде, шулай дип сөйлиләр. Андый җиргә килеп эләксәң, һич кенә дә менә юлны таба алмыйсың ди. Адашасың. Шул бер урында әйләнеп тик йөрисең ди. От белән булсаң, отта шулай юлны таба алмыйча әйләнеп йөри ди инде. Җитмәсә әле ул туарыла ди. Менә шундый бер хәл турында Балтач районында йөргән вакытта экспедиция сөйләгәннәр иде безгә. От арбасына утырып баралар икән булар. Хәзер бер заманны отлары туарыла ди буларның, туарыла ди. Ничә тапкыр җигеп караганнар, барыбер туарыла икән бу. 4-5 тапкыр булган инде бу хәл. Шуннан соң туктале. Отның дугасын кирегә әйләндереп шулай итеп җигеп карыйк әле. Элекке вакытта шулай эшли торган булганнар бу дигән исләренә төшкән буларның. Шуннан соң булар дуганы кирегә әйләндереп инде, бурып, буҗрасын шулай итеп җиккәннәр атны. Шул ук моментта от кузгалып та киткән. Әле шул вакытта шушы буҗрадан карасаң, отка төелгән җиннәр күренә икән. Шуңа күрә от тарта алмый икән, авыр икән аңа барырга. Менә шундый хәлләр. Sizin de ишеткәнегез юкмы аның ишеләрне?